Хайырлыке подписчикларым. Менә карагыз әле. Нинди матур көн бүген. Туганнарым, дусларым, балаларым. Ах, нинди кышның матурлыгы. Ой. Менә кар ялтырап тора кояшта. Жым-жым килеп тора. Ой. Менә кар нинди матур. Ой. Яратам мен кышны. Менә нинди матур кышның матурлыгын. Вообще, она нинди матур. Бу мен. Ana Ta'n havasularga çıktı bugün. Ana kankida sudarabız. Degende kiyinlerge tutundular indi. Da tam bir havasular çıkan balasın. Yarı, sen de sağlık deneyim. Ve hitli bulut var arasında.